Пермь якларынан Атлантиканың аръягына юл алыйк. Узган атнада Нью-Йорк һәм Сан-Франциско калаларында да милли бәйрәмебез гөрләп үтте. Америкада яшәүче татарлар аны ел сайын үткәрә. Татарстан һәм Россия төбәкләрендә үткәрелгән Сабан туйларыннан ул аерылып тора. Хөрмәтле тамашачылар, мин сезне Америка Кушма Штатларына Сабан туена чакырам. Бүген Атлантиканың аръягында татар музыкасы яңгырый. Нью-Йорк янындагы Эйзенхауэр бакчасында Сабан туе гөрләй. Монда яшәүче татарлар аны берничә ел инде үткәрәләр. Безнең татар халкы кайда гына яшәсә дә, туган телен, гореф-гадәтләрен, динен, милли бәйрәмнәрен саклап калырга тырыша. Күп еллар элек ерак җирләргә күченеп киткән милләттәшләребез татарлыкларын онытмый. Ел сайын үткәрелә торган Сабан туе бәйрәме моның дәлиле. Элек бу хәтле күп түгел кеше. Элек әз иде. Безнең үзебезнең обществодан гына әз генә кеше иде. Елдан ел күбәя. Менә уже ничәнче ел бу Эйзенхауэр парк кеше белән тулды, татарлар белән. Кызык кына тотыгыз монда. Үзегездән сорагыз, нигә без мондабыз дип. Без мондабыз чөнки татар культурабызны тотарга тырышабыз. Телләребезне tutarga tırışabız, тамырларыбызны tutarga tırışabız. Монда туып үскән яшьләр татар телендә авыррак сөйләшсә дә, җырларны рәхәтләнеп туган телләрендә башкара. Кем белә бит, бәлки Фара татар моңы халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсы лауреаты исемендә яулар. Бу якларга күптән түгел күченеп килгән татар яшьләре исә Америка-Төрки татар ассоциациясенә бәйрәмне оештырырга ярдәм итте. Күп татарлар җыела, төрле шәһәрләрдән киләләр, Бостоннан киләләр, Вашингтоннан, Питтсбург шәһәрләреннән, төрле штатлардан кешеләр килә, халык күп булгач, халык күңелле, барсында күңеле күтәренке. Шуның өчен Сабан туен алып бару бик күңелле дә, җиңел дә дип әйтәм. Казаннан да җырчылар килгән иде. Монда яшәүче милләттәшләребезгә җырларын бүләк иттеләр. Мондагы җырчыларны тыңлап сокландылар. Нью-Йорктагы Сабан туе миңа бик ошый. Шундый күңелле, шундый ямьле кешеләр, күңелле алар белән сөйләшәсең, аралашасың. Шундый кунакчаннар алар барсы да. Түбән Камадан Хаҗар ханым Нью-Йоркка инде 9 тапкыр килгән, ә Сабан туенда исә ул беренче мәртәбә ял итә. Шушы Сабан туе миңа бик ошады. Шушы Сабан туйга мине яңа танышларым алып килде. Бик мин рәхмәтле шунда алып килгән дусларыма. Татарстан кунакларыннан тыш татар милли бәйрәмендә телебезне өйрәнүче Америка кызлары да бар иде. Алар күбәләгем татар халык җырын җырлап күрсәтте. Күбәләкләргә кунса гөлләр тибрәләр микән? Күбәләкләргә кунса гөлләр тибрәләр микән? Ора минне сагынганда күбәләгем түгәләгем масын кошым сандурашым җырлап җибрәләр микән? Көнчыгыш Америкада көрәш һәм ат чабышы үткәреп булмау сәбәпле Нью-Йорк Сабан туенда иң яраткан бәйге ул аркан тартышу. Бала чагадан алып, хатын-кызлар да, ирләр дә ярыша. Эйзенхауэр бакчасында үткәрелүче бәйрәм яшьләрнең күп булулары белән аерылып торды. Алар монда бик теләп йөри. Мин 3нче ел киләм монда. Барыбыз да җыелабыз, ул бар дуслар. Татарча гына яхшы итеп кенә сөйләшәбез. Монда татарлар белән аралашып, күрешеп, бер-беребезне белеп, була шуңа күрә бик кызык. Бүген Сабан туй шундый күңелле, шатлыклы. Үзем Самара якларыннан, торам Нью-Йоркта 7 ел.
Birinci tapkır min kildim Sabantuyga. Benim bir yakşı dostum var, kasası tora New Jersey. И он мне говорит, что он как бы бар Сабантуй. У меня папа из Беларуси, у меня мама татарка, у меня мама чистокровная татарка, поэтому, скажем, к сожалению, не знаю язык, но я чувствую эту привязанность. И мне очень нравится здесь вот это вот именно теплое отношение людей, насколько они дружелюбны, насколько они открыты для других культур. Татарларга сәлем Нью-Йорктан! Biz Amerika Кушма Штатларының көнбатыш өлешендә, Калифорния штатында да милләттәшләребез яши. Сан-Франциско каласында яшәүче татарлар бүген Сабантуй бәйрәмен үткәрәләр. Сан-Францискода яшәүче Рәкыя апа инде 50 ел мондагы Сабантуйларына йөрим ди. İskiden bik küp keşe bariydi. Bik her şey yok küngülle bulaydı. Biz kübrek iştirak eteydik, elde yaşırak idik, yigireydik. Hazır biz başkalarını yaşlarını karaptırabız. Milli bәйрәмебездә балалар өчен дә, олылар өчен дә төрле уеннар үткәрәләр. Нью-Йорк Сабантуйынан аермалы буларак монда аркан тартышу түгел, капчык сугышы һәм сулы туп атышу уеннарын үз итәләр. Бар уеннар өчен дә хәзер яшьләр җаваплы. Hemen kişi bir günlük vakit uzra, bir maturkeninde kıyaşlı, benimce bir yakışıydı hemen kişiye. Америкада яшәүче кызы Зөһрә янына Казаннан кунакка килгән Рауза ханым да әлеге бәйрәмне үз итә. Татарстанда үткәрелүче Сабантуйларыннан бу бәйрәм аерылып тора ди ул. Үзенчәлекле, бик матур Сабантуй. Bütün kişi bir gaile gibi rahatlanıp yal ite. Kazan Sabantuy bilen bütünlüğü başka. Biz bunda Amerikan usulü bilen şiş kebaplar, hamburgerlar niler, itler kızdırıp ondan sonra biz bir gibi biz Japonya'dan da bulgaç Japon aşları, sushilar da niler de kitirəbiz. Америка Сабантуйларына өлкәннәр дус ишләрен күрергә, аралашырга, балачага, уеннарда катнашып, бүләкләр алырга, ә яшьләр үзләренә тиң парын табарга дип килә. Шулай Нью-Йорк Сабантуенда танышып, бер ел элек гаилә кырып җибәргән яшь гаилә турында киләсе чыгарылышларның берсендә сөйләрбез. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Алга таба. Yıldan-yıl kübrek dizaynerlar, yıldan-yıl kübrek kiyimler barlıkka kile. Allah'a şükür dinimiz de üse, monumuz da üse. Bu yılғы sezonda Müslüman modası neler təqdim edir? Жылы жайның уртасы жетті һәм бүгін Татар шәйрәнәбез сәхифасында біз пішән шабып, мунша сібіркісі жиярбыз.